Елга. Ағып тұрған ағым суны елга дип атыйлар. Мәсәлән, Казаныбызда ук Казан су елгасы ага. Сәлам, достым. Сине Гөлфия апа күңелле әлифба дәресендә сәламли. Бу юлы мин сине су юлыдай бормалы Й хәрефен өйрәнергә чакырам. Й, аның дусты бар әле, ике күзле. Ё хәрефе. Ул бары тик рус сүзләрендә генә очрый. Й, елга дидемме? Елгалар киң, тар, сай, тирән, бик күп төрле була. Мәсәлән, Идел елгасы бик озын елга. Ул электән борынгыдан сәүдә юлын үтәгән. Идел елгасы турында бик матур җырлар да бар. Идел бит ул, киң бит ул, тирән бит ул дип җырлаганнар. Шулай итеп, син ике елга исемен истә калдырдың. Берсе аның Казан су, ул Кирмән буенда, Казан уртасында ага. Ә икенче елга Идел елгасы, бик зур һәм озын елга. Й хәрефенә бик күп сүзләр беләм мин. Ә хәзергә әйдәле, елмаеп җырлап алыйк. Елмай. Нинди күңелле җыр, елмаеп яшик. Хәзер Й хәрефенә сүзләр карап китик әле. Игътибар белән тыңла. Ул шуша һәм дип тавыш чыгара. Шагада әле ул. Бу елан, афәрин, дөрес. Ә менә тагын малайлар үсеп җиткәч, без аларга егетләр дибез. Шулай. 2 һәм 0 саннарын бергә куйса, 20 килеп чыга. Афәрин, достым. Әйдәле, елга кебек бормалы бу хәрефне язып карыйк. Каләмеңне ал. Башта бер сызыкны сызабыз, аска таба төшәбез. Тагын бер кечкенә сызык сызып куябыз да, уртасына тагын урта сызык сызабыз. Карале, тагын әзгенә тырмага охшап китә. Әйдәле, язма хәрефкә күчик. Карале, нинди бормалы. Әйдә,
Кечкенә генә түгәрәк кебек башлыйбыз. Уртага киләбез әз-генә өстәрәк тә мөмкин. Аска таба тагын түгәрәк ясап төшәбез. Менә ул бормалы Й хәрефе. Әле өстенә 2 нокта куйсаң, Ё хәрефе килеп чыга. Ё хәрефенә безнең рус теленнән актер, режиссер, дирижер сүзләре дә бар. Әфәрин дустым, хәзер бик матур шигырь тыңлап китик. Мин яратам сине, Казан, сине зәңгәр идел. Акчарлаклар канат кага, дулкынлана күңел. Дустым, елгаларны саклыйк, аларны чиста тотыйк. Пычранмасыннар, бурма-бурма булып аксыннар, иделләр, Казан сулар. Хәзергә мин синең белән саубуллашам. Елмай.